небеден көршәсті, ақшада бақыт түгіл, аның садында. Шуңа күрә сездің бизнесарыңыз оңай болсын, Құдай Тағала ярдәм күрсәтсен сезгә. Рәхмәт. Biz mында түгел бу җирдә, торып чык йокыңнан торайда, шакыра безне татарым торайда. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда, тарихара безнең канда, татар алга, алга, алга. Ярсу йөрәк безнең тәндә, шиксез куәт безнең җанда, тарихара безнең канда, татар алга, алга, алга. Рәисе Рөстәм Нургалиұлы Бениханов катнаша. 2024 елның илебез өчен иң зур вакыйгалары булды. 17-15 мартларда без Россия Федерация президентын сайладык. Күп милләтле халкыбыз Россия президенты Владимир Владимирович Путинның илнең бәйсезлеген ныгытуга алып барган курсын яңадан хуплады. Бу вакыйгалар бердәмлекнең нинди зур көч икәнен күрсәтте. Сезгә Рөстәм Нургалиевич һәм барлык Татарстан халкына, бөтен дөнья татар конгрессына гуманитар ярдәм күрсәткәнегез өчен бик зур рәхмәт. Бар белән халыкка 12 тонна гуманитар йөк, 20 мең литр су таратылды. Төрле төбәкләрдән яшәгән милләттәшләребез дә бик зур ярдәм күрсәтте. Әлеге оешма хәрбиләребезгә 27 миллион сумга кирәкле техника, алар махсус хәрби операциядә катнашкан якташлары белән элемтәдә торалар һәм гуманитар йөкне үзләре үк илтеп тапшыралар. Әлеге эштә автономия власте Рөстәм Минков 2 миллион сум күләмендә ярдәм күрсәтте. Бу юнәлештә башкарган һәр эш балаларыбызның киләчәгенә өлеш кертү икәнен дә онытмаска кирәк. Деревень, пострадавших от паводка, и лично от губернатора Омской области Виталия Павловича Хаценко выражаю искренние слова благодарности за оказанную помощь вам, уважаемый Рустам Нургалиевич, всем жителям Республики Татарстан и Всемирному конгрессу татар. Кайсы гына тармакны алма, авыл хуҗалыгы дисеңме, сәүдә һәм көнкүреш хезмәтләре күрсәтүдәме, мактауга лаеклы бик күп мисаллар китерергә була. Безнең тарафтан хәрбиләребезгә гуманитар ярдәм һәр даим күрсәтелеп тора. Үдик Сабантуе соңгы елларда дуслык һәм бердәмлек символына әверелде. Эшләп тапкан малыбыздан без башка эшләргә дә саллы өлеш кертәбез. Даими рәвештә иганәчелек белән дә шөгыльләнәбез. Билгеле, эшебезне яңа дәрәҗәгә күтәрү, уңайлырак итү өчен әле күп тырышлык куясы бар. Кем ул эшмәкәр? Эшмәкәр ул һөнәрле кеше. Үзен-үзе туйдыра һәм бүтәннәргә дә эш бирә. Татарстан, татар милләте эшмәкәрләре без сезгә таянып эшлибез. Әлбәттә безнең татарларның бер өлеше Татарстанда яшәй. Бүтән илләрдә дә, Россиянең төбәкләрендә дә бик күп татарлар. Һәм сезнең хезмәтегез, сезнең өлешегез менә бу безнең милләтнең көчле булуында бик зур өлеш. Сезгә менә һәммәгезгә дә хезмәтегез өчен, безнең белән бергә булганыгыз өчен зур рәхмәтләр җиткерәсем килә. Бик зур рәхмәт сезгә. Яңа бурычлар куеп булмай. Бурыч куелган, biz milletimizni saqlarga tiyиш, dinimizni saqlarga tiyиш, tilimizni saqlarga tiyиш. Әлбәттә, теге небеден көршәсті, ақшада бақыт түгел, аның садында. Шуңа күрә сездің бизнесарыңыз оңай болсын. Шул оңай бизнестан индер өлешен, бір өлешен мәчеткә, бір өлешен неге, бір өлешен иге,
Şulay etip, gelecekte de motor etip işlerle nasip olsun. Xuday Teala yardım ko'rsatsin sizga. Rahmat. Quyoshning botirliq nurlari, Tatarning tarixiy yo'llari, biz suvda ham shildan, biz istan bu yerda. Biz montaj tugul bu yerda, alamin tibralsin ko'klarda, shoqirroq